секунды белән таралды информация. Шундук шалтырата башладылар. Мин инде аңлап алдым, ниндидер авыр хәл булган дип. Татарстанның халык артисты Чулпан Закирова әле һаман тынычлана алмый. Мошенниклар аның Инстаграмдагы битенә кереп, ялган мәгълүмат урнаштыра һәм халыктан акча сорый. Имеш, артистның кызы күңелсез хәлгә тарган. Мин беренче тапкыр моның белән күрештем. Минем почтага кергәннәр. Почтадан кереп Сбербанкларны, тагын бер аккаунтларны алар ватып маташкан, булдыра алмаганнар. Аллага шөкер, бик жәл акча күчереп өлгергән кешеләр. Һәр даим кисәтеп торуга карамастан, Татарстан халкы мошенниклар курбаны булуын дәвам итә. Полиция мәгълүматларына караганда, дистанцион рәвештә кылынган җинаятьләрнең 16% гына ачыклана. Гади кешеме, танылган йолдызмы, студент яки олы яшьтәге бабаймы, һәркем алданырга мөмкин. Минем дусларым, танышларымның ләккәне булды. Җибәрделәр код, шуны әйтергә куштылар инде. Шул кыз исеменнән алдылар кредит. Таныш булмаган номерларны алмаска тырышам, белмәгән сайтларга да кермим. Җинаятьчеләрнең иң яратып кулланган алымы кешеләргә банктан дип алдап шалтырату. Из банка могут. Банктан чыннан да шалтыратырга мөмкиннәр. Сезгә ниндидер өстәмә хезмәт тәкъдим итү өчен. Мәсәлән, тариф үзгәрү яисә банк картасы срогы чыкканын хәбәр итү өчен. Шулай да 99% очракта банктан сезгә шалтыратмаячаклар дип белгечләр. Шалтыраткан очракта да бу әле банк дигән сүз түгел, чөнки мошенниклар теләсә нинди номердан, шул исәптән банк исеменнән дә шалтыратырга мөмкин. Мондый очракларда иң яхшысы телефонны куярга һәм банкка үзегезгә шалтыратырга. Телефон номеры банк картасы артында язылган. Интернеттан товар сатып алам дип алданучылар да күп. Якын кешегезгә куркыныч яный, яки сез миллион сум акча аттыгыз дип шалтыратып та кәкре каенга терәтәләр мошенниклар. Алдауның яңа төрләре чыгып кына тора, әмма саклану өчен кагыйдәләр үзгәрешсез. Банк картасының кодын беркемгә дә әйтмәгез. Интернеттан сатып алу өчен аерым карта ачарга кирәк. Социаль челтәрләрдә парольләрне еш алыштырып тору да бик мөһим. Статья 159 Уголовного кодекса. Җинаять кодексының 159 маддәсе нигезендә мошенникларга 10 елга кадәр иректән мәхрүм итү яный. Шулай ук төрле күләмдәге штрафлар да билгеләнергә мөмкин. Тиздән банклар кешеләргә бөтенләй шалтыратмый башларга мөмкин. Дәүләт Думасының бер депутаты шундый тәкъдим белән чыккан. Бу дистанцион алдау очракларын киметер дип көтелә. Илгиз Шәкүров, Айгөл Бәдретдинова, Данил Филатов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.